Қазандағы икенче хоспис бинасына канализация, су, жылылық коммуникацияларын үткәрүгә керештеләр. Көйсіз келген яз төзүчеләр өчен біраз катлауландырды. Шулай да төп кыенлык даими финанслаудың җитешмәвендә. Игъанәчеләрдән ярдәм кирәк. Төзелеш мәйданчыгында эшләрнең ничек баруын хәбәрчебез күреп кайтты. Анжела Вавилова исемендәге фонд идарәсе җитәкчесенең хосписны тизрәк төзеп бетерү теләге зур. Вот это сердце распределения любого здания, это так называемый. Менә бу урынны бинаның герәге дип атарга була. Бирдә җылылык үзел урнаша. Моннан барлык җылылык, салкын, кайнар су бөтен бинага таратыла. Бинага коммуникация системаларын урнаштырып бетерәсе генә калган. Төзүчеләр канализация чокырларын казыйлар. Хосписны җылылык, кайнар су белән үз котельнийлары тәэмин итәргә тиеш. Преимущество своей котельни в том, что Үзебезнең котельни булуның өстенлеге шунда. Салкын булса без җылылыкны үзебез бирә. Әгәр эссе булса аны сүндерә алабыз. Бина автономга әйләнә, бу да бик мөһим. Барлык объектларда төзелеп беткән диярлек буяу бизәү эшләре калып бара. Кайсы бүлмәдә нәрсәләр буласын билгеләгәннәр. вот здесь будет огромный траурный зал. Менә бирдә зур матәм залы була. Без аны православие, мөселман диннәре стилендә эшлибез. Яңа хоспис матуррак, уңайлырак булачак. Ул 200 кешене сыйдыра ала. Беренче хосписта 22 генә кеше вакытлыча яши ала иде. Яңа хосписның әзер булуы игъанәчеләргә дә бәйле. Чөнки төзелеш алар ярдәме белән генә алып барыла. Битараф булмаучыларның булышуына өмет итәләр. Вот у меня иногда руки опускаются, денег не было, думаю, Кайчагында төзелешкә акча җитмәгәндә төшенкелеккә дә бирелеп куям. 50-100 сум бирүчеләр күп, чыгымнар күп бит. Миллионлаган сумнар белән исәпләнә. Көтмәгәндә зур суммада акча бирәләр. Шунысы сөендерә. Кабат бирелеп эшли башлыйбыз. Владимир Вавилов хосписның киләсе елның мартына өлешчә генә булса да эшли башлавы турында хыяллана. Бу фондның 20 еллыгына иң зур бүләк булыр иде ди. Гөлнас Ибраһимова, Булат Шакиев, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары.